Devam etamiz. Ekranlar oldina o'zining motor tug'an kunini qarshi oluvchi millatdoshimiz Shakirova Gulfiya Adilsha qizini chaqirib olamiz. Ona ko'rkam g'imir bayrami bilan ixlosdan o'g'li Damir, kelini Rayla, Yangi Terish qovulidan anisi Xalida Ismoilovna, atisi Adilsha Gilmanovich, apasi Alfiya, turmush ittashi Riva bolalari bilan, inisi Ilgiz, turmush ittashi Natasha bolalari bilan qutlilar. Әлеге жылы tilaklarga ixlosdan bor tuğanları da bik tilab qo'shilalar. Rahatliklari qizli buluning. O'zingning yoshliging bilan oralashib сөйләшкәндәй буласың, deb boshlagan xatni Xolida opa. Her шатлыгың aniki, aniki menikine әйләнә дә куя. Сөйләшеп тә сүзләр бетми. Ondan соң күзеңнән карап уеңны кем белә әле? Әлбәттә кызың. Эшлисең эшләрем дә ул кайтса берсе дә калмый. Үтә сизгер җанлы, сабыр, кешелекле, шәфкатьле дә ул. Сокланам да, горурланам да, өйрәнәм дә мин анардан. Кызым, кадерлем, гомер бәйрәмең белән балакаем. Бүген әйтелгән бар теләкләр фәрештәләрнең амин дигән вакытына туры килеп, киләчәгең бәхетле булсын иде. Аллаһ Тәгалә рәхмәтеннән дә ярдәменнән дә ташламасын сине алтыным. Сәламәт бул, яратылып, кадерле булып яшәргә насип булсын. Татлыдан да татлы булган, йөрәгебезне üzгән балабыз. Бүген бездән еракларда булсаң да, иртә белән уянып, бәйрәмеңне искә алдык, дип дәвам иткән язманы Адилша абый. Һәм янәшәңдә булып, сине үз назыбызга күмеп, иң җылы теләкләрне генә җиткерергә дип максат куйдык. Кызыбыз, яраткан сеңелебез, апабыз һәм әниебез. Син бар кешелек сыйфатларын бергә туплаган, бик ягымлы, бик тыйнак, бик акыллы, бик уңган, сабыр, түзем җаниясе. Синең тышкы матурлыгың эчке күңелең белән тиң балабыз. Ул кайда гына эшләсә дә алдынгы, белемле, төпле акыллы икәнен күрсәтә алды. Апасына һәм энисенә, баласына да үрнәк күрсәтте. Һәр чакта да ярдәмгә ашыга. Аллаһ Тәгалә бүләк иткән кызыбызга иң изге теләкләр генә телибез. Саулык, сәламәтлек, озын бәхетле гомерләр, баласыннан гел шулай изгелек күреп яшәвен, шатланып яшәвен телибез. Безнең җимешебез, кадерлебез, ярдәмчебез, куанычыбыз, шатлыгыбыз, хезмәт сөючән, дәрәҗәле балабыз. Исән сау булып, безне сөендереп, кояш кебек балкып яшә, җирләрдә гел үрнәк булып. Син туганда ай бар иде. Зәңгәр галәм күлендә. Шуңа да бит исемеңдә бардыр матур гөле дә. Ямлы язга шатлык истәп, аваз салдың дөньяга. Гөлфия дип исем куштык, гөлдәй матур булганга. Алсы йөзле ак аем син, син кояшы җанымның. Бердән-бер матур гөлем, уңганым син, сабырым. Әле минем кыз чак дип яши башла яңадан. Үз күгеңдә балкыгайдай нурлар сибеп дөньяга. Бу яктылык маяк булсын. Dünya көткән җиреңдә. Болытлы да чагы булыр, караңгы дип шигенмә. Син бүгеннән кабат җиләк, өлгергәне, кызылы, ә мин һаман күрәм синдә 15 яшьлек кызымны. Кадерле Гөлфия Адилшевна, бар якыннарыгызның да изге теләкләренә чын күңелдән кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп
ozmagan bit o'tgan yillarың barında izlagan topgan altın qo'llaring sikaltasiz bo'lmagandir o'tgan yo'llaring o'zing aybat bo'lg'ash mina bek ko'p do'stlaring tug'an kunda zurlaymiz chin ko'ngildan qutlaymiz o'tag'i umr qisqara deb mang'ayma mangi yasha mangi yash bo'l qari daymo Bugüngedey gel yılmaysın nurlu yüzlerin baxtlar sirpib qarasın her şak gözlerin tuğan günler qabatlansın tağın da tilaklarni qabul etib al seni barısında tuğan günde zurlaymiz chin ko'ngildan qutlaymiz o'tag'i umr qisqara deb mang'ayma mangi yasha mangi yash bo'l qari daymo tuğan kunda zurlaymiz chin ko'ngildan qutlaymiz o'tag'i umr qisqara deb mang'ayma mangi yasha mangi yash bo'l qari daymo o'tag'i umr qisqara deb mang'ayma mangi yasha mangi yash bo'l qari daymo mangi yasha mangi yash bo'l